Коронавирус инфекциясы белән авырган гражданнар 2021 елның 1 июленнән Татарстанның медицина оешмаларында мәҗбүри медицина иминияте полисы буенча бушлай тирәнтен диспансерлаштыру узалалар. Аңа нинди тикшерүләр керә һәм аларны кайчан, кайда, ни рәвешле узып була? Алдагы репортаж шул хакта. Кушеткага утырыңыз. Сезнең паспортыгыз или полисыңыз кирәк була? Диана Калинина тирәнтен диспансерлаштыру турында телевизордан ишетеп белгән. Баксаң, яңа коронавирус инфекциясы белән авырган 18 яшьлек һәм аннан да өлкәнрәк гражданнар өстәмә тикшерүләргә килә ала икән. Тик барысы да түгел. Тирәнтен диспансерлаштыруны үткәрү датасы да сырхауханә тарафыннан билгеләнә. Аны сауыккач 2 айдан соң узарга була, шуннан да иртәрәк түгел. Әлеге вирусны йоктырган, 2 яки аннан да күбрәк йогышлы булмаган хроник авырулары булган гражданнар, шулай ук 60 яшьтән өлкәнрәкләр исә тирәнтен диспансерлаштыруга беренче чиратта килә ала. После перенесенного ковида очень тяжело становится всему организму и Коронавирус белән авырганнан соң организмны торгызу бик авыр. Безнең хастаханәдә тирәнтен диспансерлаштыру узып булганын белдем һәм шунда ук килдем. Авырганнан соң үпкәләрем ни дәрәҗәдә савыкканын беләсем килде. Тирәнтен диспансерлаштыру узуның максаты ковидтан соң булган үзлегүләрне, аларның үсеш куркынычын ачыклау һәм тернәкләндерүне дә кертеп, гражданнарга кирәкле медицина ярдәмен үз вакытында күрсәтү. Аны узу өчен гражданга үзе беркетелгән сырхауханәгә мөрәҗәгать итү кирәк. Ул гадәти диспансерлаштырудан тикшерүләрнең күп санлы һәм тирәнтен булуы белән аерылып тора. Беренче этапта без сатурацияны измеряем. 6 минут башта в покое утырып торганда пациентка, аннары 6 минут йөреп килгәч. Шулай ук флюорографиясын сорайбыз, кайчан узган рентген органов грудной клетки керә, общий и клинический анализ канның бирәләрендә расширенный. Хроник йогышлы булмаган авыруларның үсеш билгеләре ачыкланган очракта, шулай ук диагнозны ачыклау максатыннан өстәмә тикшерүләр уздыру өчен граждан икенче этапка җибәрелә. Второй этап диспансеризации проходит не все пациенты. Диспансерлаштыруның икенче этабын барлык пациентлар да узмый. Беренче этаптагы анализлардагы үзгәрешләр күзәтелсә, яисә канның кислород белән туенуы, ягъни сатурация 94%-тан кимрәк булса, бу пациентлар диспансерлаштыруның икенче этабын уза. Әлеге тикшерүләр эхокардиография, үпкәләрнең компьютер томографиясы, аяктагы кан тамырларын сканерлауны үз иченә ала. Шулай ук инде быел диспансерлаштыру узып өлгергән гражданнар тирәнтен диспансерлаштыруга да бара ала. Ягъни участок табибы өстәмә рәвештә аларга кирәкле тикшерүләргә юллама бирә. Как гражданин может узнать, приходить ему на углубленную диспансеризацию или нет? Тирәнтен диспансерлаштыру турында мәгълүматны халыкка сырхауханә үзе хәбәр итә ала. Кеше үзе дә беркетелгән хастаханәгә регистратурага мөстәкыйль мөрәҗәгать итә ала. Мәгълүмат тарату белән иминиятләштерүче медицина оешмалары да шөгыльләнә. Алар сезгә SMS хәбәр, электрон почта адресына хат юллый, яисә шалтырата ала. Белгечләр тирәнтен диспансерлаштыру узуның коронавирус инфекциясын кичергән һәркем өчен мөһим икәнен искәртә. Айзилә Батырханова, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.